Рәхмәтен сал, я бір Раббым, ташлама, минем кенем сине уйлап башлана. Сиңа таянып эш итәмен, я Раббым, син бит үзен кыйблаларга караттың. Зур ышаныч белән карыйм сиңа, я Раббым, син булганга борчуларым тараттың. Ярдәмеңне тоеп яшим бер Аллам. Синең ярдәмеңнән башка тора алмам. Бик зур эшләр тора алда, беләсең. Синең ярдәмеңгә мохтаҗ һәрчак күрәсең. Я бер Раббым, ташламашы кылыңны. Сиңа таянып дәвам итәм юлымны. Юлларымда киртә булса, алып куй. Күңелемә минем өмет салып куй. Юллар бергә булуына зур рәхмәт. Сиңа табынып яшәү җирдә бик рәхәт. Автор Гелнур.